Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Студияда Гөлназ Кашаева. Түбән Кама шәһәренең мәдәният тормышында абруйлы урын алган. Җыр, моңнары белән халык күңелен яулап алган 27 ел данлы тарих иясе. Илһам татар эстрада ансамбльнең җитәкчесе, инде җырчы һәм композитор Илһам Хисматуллин бүген безнең студия кунагы. Исәнмесез? Ва алейкум ассалам. Иң элек сезне, хөрмәтле Илһам абый, чын күңелдән рөхсәт итегез юбилеегыз белән котларга. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, ныклы сәламәтлек һәм әлбәттә иҗади уңышлар теләп калабыз. Аллаһның рәхмәте яусын. Рәхмәт. Менә инде әңгәмәгә күчкәндә үзегез турында, иҗат юлыгыз белән таныштырсагыз иде. Ни өчен сез язмышыгызны сәхнә белән бәйләдегез? Мин үзем Актаныш районы Түбән Яхшы авылында дөньяга килгәнмен. Бала чактан ук без инде башкорт һәм татар җырларын тыңлап үстек. Авылдашларымда бик матур җырлыйлар. Һәрбер йортта егетләр гармун тарта иделәр. Матур кичәләр узды. Менә шушы мөхиттә мәктәптә дә бик матур безне сәнгать белән ял кичәләрен оештырырга безне өйрәттеләр. Менә шушы балачак үзен шишмәсе алып керде. Быел сез җитәкләгән ансамбль оешуга 27 ел тулдымы? Кичкенә дата түгеләйме? Менә барлыкка килү тарихы турында сөйләгез әле. Түбән Камада ул елларда әле профессионал коллективлар турында сүз юк иде. Үзгәреш чоры кергәчтен, менә чыннан да безнең ул вакытта төп халык иҗаты йортында үзе шәннәр бик матур чыгышлар ясыйлар иде. Менә шуннан башланды да инде безнең Наил Талипович белән уй фикерләр бергә туры килде. Калага кирәк безнең профессионал коллективлар. Наил Талипович ул халык фольклор коллективын оештырды. Мин үз чиратымда эстрада профессионал коллектив без уставларын яздык. Мәдәният идарасына кертеп бирдек бүтән документларны. Аларның рәхмәте расладылар. Ул елларда нигәдер биналар бушап калды. Һәм Химиков 16-нчы анда булган кабары, һәм шушы бинаны башта мин анда театр оештырырга уйлаган идем балалар өчен. Анда салкын. Шул вакытта ой килде. Нигә оештырмаска эстрада ансамбле? Мин ул вакытта романтик эстрада ансамблендә эшлим. Һәм татар мөхите, татар эстрадасы булырга тиеш калада. Профессионал җырчылар һәм менә шуннан инде безнең уйларыбыз, фикерләребезне администрация Әгъдәс Сургатиевичкә зур рәхмәт, Алсу Абдрахмановнага зур рәхмәт. Алар безне күтәреп алдылар. Һәм без менә шуннан эшләребезне башлап җибәрдек. Менә хәзер Илһам татар эстрада ансамбльдә ничә артист бар? Халык күңеленә үтеп керердә җырларны ничек итеп сайлыйсыз? Ул инде артист турында гына түгел монда. Штатный расписание дигән әйбергә карага кирәк. Без менә 20 артистка курылган. Анда музыка җитәкчесе, анда баянист, менә шушы әйбер. Без администраторлар да керә. Бүгенге көндә профессионал эшләүче җырчылар миндә 15. 5-се кайда дип сорасагыз, без әле аның өстендә парклар белән дә эшлибез. Семья паркы, Тукай паркы, Лимаев паркы, барысыннан да әлбәттә менә без аларны инде безнең эшчеләр анда эшли артистларыбыз.
Жырларны ничек сөйләйсез? Жырларнымы? Жырлар җиз илектән үтәргә тиеш. Ул инде урамнан кергән генә түгел. Профессионал коллектив булгачтын да профессионал композиторлар әсәрләре, халык җырлары, һәрбер әйберне без киңәшеп, артистлар нинди җырларны сайлыйлар. Без генә түгел бит әле, безнең өстә управление культура да бар. Халык үзидә иҗатчылар да килеп әйтәләр, җырчыга нинди җыр туры килә, барсында без репетиция вакытында уйлыйбыз бергәләп, киңәшеп хәл итәбез. Ансамбль белән гастрольгә чыгасызмы, койларга барасыз? Biz башлангыч вакытта, Аллага шөкер, безгә Партападан бер искегенә булса да автобус биргәннәр иде. Шофер ставкасы да бар. Шушы автобус белән без Әлки, Ширмешән, Актаныш, bundan Аксубай, Менделеевский, Татарстанның кайсы гына төбәкләрен, менә шуның хәтта актив башланып, безнең эшләр башланып китте. Ул бит әле нәрсә, гел читтә генә йөреп булмый. Без бит төп шәһәр өчен оешкан парклар, матур итеп, безнең бакчаларыбыз ачыла башланды, заводлар сырый, шәһәр җидегән чишмәләребез, менә Кыргызстаннарында агит бригаданы мин үземә максат итеп куйдым. Һәр ел сайын шәчү вакытында чыгабыз, уборка вакытында җыштырганда киләбез. Агит бригада белән чыгабыз. Шуның хәтта мотор үткән 27 ел бу менә бер төш шикелле генә, әле кичә генә 16 иде, бүген нәрсәләй дип җырлаган, җырдагы шикелле. Аллага шөкер, мин шатмын. Илһам абый, сез әле җырчы гына түгел, композитор да. Сез иҗат иткән көйләр халык яратып җырласа, минемчә бу иң зур бәхет. Шулай. Иң популяр җырларның әлбәттә ашыгулар, ялгышлар була. Шешкәләрнең нигә кирәге бар? Белми дисеңме әллә? Һәм башкалар, алар бик күп. Шулай дияргә кирәк. Һәрбер иҗат кешесе иҗат җимешен күрергә тели, ул халыкка барып җитәме? Мин үземдә таләпчәнлек бар инде. Аны тикшергә кирәк, башка җырга ашарга тиеш түгел, әйтә торган фикере башка булырга тиеш. Бәлкем ул миңа ярдәм итәдер. Мин үзем Казан мәдәният институтын тәмамладым. Профессор Сарымсаковта театр дөньясында менә әйтә торган фикер анда. Кемдер консерватория бетерә, миңа менә ярдәм итә театр режиссуры, менә әйтә торган фикер, һәм күрәсең, һәрбер язган җыр үзе бер спектакль. Аны күрә белергә кирәк, һәм ул отышлы да була шулай. Әгәр дә ул булмаса, бәлкем сәнгать тә булмас иде. Менә әйтә торган фикер, менә бүген көндә җитәкчеләр әйтә торган фикерен дөрес итеп әйтеп, җиренә җитә икән, үсеш була. Шагыйрь, мин менә үз дусларым бар минем, Камутаңнарында. Әйтәм, әйдәгез әле, яттан сөйләгез, үзегезнең иң яраткан әсәрегезне. Туфан Миңнуллин нәрсә дигән, шигырь яттан сөйләнергә тиеш. Драма, спектакльләр, әсәрләр куелырга тиеш, уйналырга тиеш, җырланырга тиеш. Менә шул. Илһам абый, бер туйда, бер юбилейда шешкәләрнең нигә кирәге бар? Ул җырдан башка, хәтта сезнең отчет концертыгызда бүтән тамашачылар белән бергәләп җырладыгыз. Миңа калса, безнең тапшыруыбыз да шушы җырсыз булырга тиеш түгел. Әйдәгез бергә җырлыйбыз. Әйдәгез. Кушыласызмы, хөрмәтле тамашачылар? Кушыла. Шешкәләрнең нигә кирәге бар? Үзеп бирер кешең булмаса. Шешкәләрнең нигә кирәге бар? Үзеп бирер кешең булмаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш,
Үз құяшың балқып тұрмаса, нәрсәсің ол көкте янғаны құяш. Үз құяшың балқып тұрмаса. Афарин! Рахмет. Рахмет. Давам итәбез. Тамашачы күңелендә искә калырлык җыр язу сире бармы? Инде ничек популяр булып була? Әгәр дә кеше мин популяр булам дип тырыша икән, ул кешедән бер нәрсә дә килеп чыкмый. Спортчы ул иртәдән башлап шөгыльләнергә тиеш спорт белән, пешекче пешерә бит инде. Менә сез алып барасыз, нәфис сүз остасы, үзең эшендә камил. Җыр сәнгатен бер сүзе белән генә аңлатып булмый. Бер җырың икенчесенә ошарга тиеш түгел. Син үзеңне дә үзең кабатларга тиеш түгел. Аның бүгенге көндә әлбәттә мин бик шатланам, иҗатка килә безнең милләт. Чөнки менә һәрбер кеше яза, ул бит эшли старасын. Иштә белергә кирәк, тыңлый белергә кирәк. Әлбәттә мине кайбер композиторлар өнәбит, мин теге хатасын табып әйтәсең дә, үпкәли. Менә ансы кызык бит алан, үпкәли. Онсында кемдер әйтергә тиеш. Менә Муса Җәлил нинди критик булган. Ул һәрбер, ул менә карый мин 35, 40 елларны. Илһам абый, сезгә кем киңәш бирә? Киңәш беренче семья, дуслар, иҗатташ дуслары, минем менә бар шунысы биш, бергәләп инде. Ул шигырь яза, ул әйтә инде менә шулайрак кирәк иде, әсәрне шулайрак җиткерергә. Мин әйтәм шигырь тыз җитмәгән, тызсалрак кирәк, монсы булай эшли. Хөсәен Яхваров белән иҗатлар менә үзебезнең Түбән Кама, алар китап бирелә, китап. Аласың инде, ул бер менә Илмира Шарифуллина килде. Бір елына. Яңғыш мен Кәусәрия Шафикова сүздеріне язылған болған, сүйген жүйіріме деген жырым. Шақырдың бұлындарға, шындай батыр жыр. Менікі түгілді, яқташты. Әйден меңа yazды, китабын берді. Оқып келем, бек матурғына язылған, қара язылған. Тәқия шегем асыл таш білән, нәқіш бизәге көміш таш білән. Киіп жүрсінлер яқшы күңіллер. Җитте кыз 40, шая киленнәр, кыңгыр салсыннар, назлы сеңелләр. Менә бик матур, тегүчеләр турында матур итеп җыр. Менә утырдым, пианинода азрак кына шыгырдатам, көй килде чыкты, бик матур. Ана Марат Файровшин башкаруында ишеткәнегез бардыр. Һәрбер әйбер җыр үзе шигырь үзе әйтеп тора, әйтә торган фикерне. Ишетергә кирәк. Әлбәттә күп язасың икән. Кайбер кеше әйтә, көнгә мин 3 җыр язам. Ничегенде 3 җыр? Ул бит инде теге шигырьне көнгә 3 тапкыр савып булмый, 2 тапкыр, бәлки бик авырга мөмкин инде. 3 тапкыр аны сөтеп булмый, юк инде аны. Ул инде бәлкем андый кешеләр бардыр, ләкин мин түгел. Әйе. Татар эстрадасының бүгенге сыйфаты турында нәрсә әйтер идегез менә үзегез? Сезнең фикер? Аллага шөкер. Менә әйдәгез бергәләп игътибар итик. Сифат, аны бит менә бер белән килешеп бетмим. Менә әйтләр, заманча татар җыры диләр. Яңгы сәкләрем алай гына түгел, бәлкем кирәктер ул. Төп нигез Hindistan көе булып кала. Әйтик, үзбәкнеке инде. Анда мин современный дип алакка китәрмисең. Татарныкы татар үзебезнеке бит ул. Менә шушы нигезне югалтырга ярамый. Аның иң улы менә ние, мәрҗәне, нигезе үзебезнең моңда. Моң бездәге моң берсендә дә юк. Менә шушы моңнан китмәсәк читкә. Менә без инде егетләр һәм яхшы кызлар булабыз. Иҗат менә моннан китәбез икән. Менә кемдер Африкада, нидән, Австриядан килә дә аларның мәдәниятен кертмәкче була. Юк, җанкисәкләрем. Иң улы менә безнең үзебезнең бабайларыбыздан килгән менә шушы
далалардан, өзіміздің басулардан келген бұрынғы мұңларыбыз бұларға тиіш түп біздің ең ұлы сәнғатыбыз. Менің фикір сол. Рахмет. Әңгәмә ақырында Илһам абый, біздің томашашыларға сізден тілеклер. Ең ұлы тілегім сау сәлемет болайық, иқтибарлы болайық. Ауырулар, бұл әфетлер урап ұстын еді. Әммәгізге де зор рахметім, менің сәнғатыма бейтараф болмағаныңыз үшін. Бик зур рәхмәт сезгә безнең студияга килгәнегез өчен, иштәлекле әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт, Илһам абый. Рәхмәт. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студияда кунакта булды Илһам татар эстрада ансамбле җитәкчесе, җырчы һәм композитор Илһам Хисмәтуллин. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, сау булыгыз.